Татарстан Яңа ғасыр каналында турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Һәм бүген мин уйлыйм безнең сөйләшүбез кызу булыр. Моның турында сөйләшүләр күп булды. Мәхмүд һәм Мөхәммәд Әмин ханнарның сөякләрен җирләячәкләр бу инде билгеле безгә. Һәм әлеге вакыйга хакында иң соңгы мәгълүматлар һәм экспертлар фикерен бүген ишетербез дип ышанабыз. Фаяз әфәнде, менә 77 елда табылган шушы ханнар җасады ничек бүген генә шулай актуальләште ул һәм тамашачыларга аңлатып китергә иде. Кайчаннан барлыкка килде һәм кемнәр алар? Тамашачыларга чыннан да аңлатып китәргә кирәк. Беренчедән шуны әйтергә телим. 1977 елда бу каберлек, борынгы зиярат очраклы рәвештә табылды. Экскаватор шумышы ниндидер бер таштан ясалган корылмага эләкте һәм бәхеткә каршы ул вакытта Кремльдә казу эшләрен алып барган Альфред Хасанович Халиков, безнең профессор, шунда иде. Һәм ул бу эшләрне туктата. Чөнки экскаватор коммуникация турбалары өчен траншея казаган була. Ул уйлап та тормыйча әйтә, бу борынгы корылма. Эшне без дәвам итәргә тиеш археологлар дип әйтә. Һәм чыннан да соңыннан миннән сорадым, ничек сез шул ук вакытта билгели алдыгыз аның датасын дип. Ул әйтә, кем билгеләсен инде аны? Мин әйттем, казырга ярамый Кремльдә, ә ул борынгы булып чыгарга мөмкин. Шулай итеп казу эшләре башланып китте һәм Менә 94 елдан сез бит инде икенче этабын аның дәвам иттегез, шулай бит? 1994 елдан инде безгә дәвам итәргә туры килде. Альфред Хасанович казыган вакытта ул әле аның ишеннән дә Казан ханнарының каберлеге икәнлеген исбатлады ул. Ничек исбатлады? Менә бу төп сораучына да күпләр өчен ничек белергә була? Нәкъ менә бу ханнар җасады икәнен ничек белергә була? Икесе ханныкы, икесе билгесез. Анда бит дүртәү табылган белүемчә. Электә, хәзер дә гади кешеләрне бер төрлерәк иттереп күмәләр. Инде югарырак катлау кешеләрен икенче төрле иттереп күмәләр. Зиратларга барсагыз, сез аны үзегез дә күрә аласыз. Нинди матур һәйкәлләр тора. Нәкъ менә ханнар икәнен ничек белергә була аны? Шулай. Демәк, ниндидер ул аны мавзолей дип атады, төрбә. Беренче төрбә, икенче төрбә, өченче төрбә дип атады. Соңыннан инде менә 94-тә казый башлагач, ул айрым төрбәләр түгел икән, кирпичтән, таштан салынган бер мавзолей, бер бина. Аның киңлеге 6-7 метр чамасы, озынлыгы 21 метр чамасы. Менә шушы төрбә эчендә, демәк, һәм кемнәр икәнен дә аңлатып китсәгез, чөнки тамашачылар өчен әлеге исемнәр билгесез дә булырга мөмкин. Икесендә һәм калган икесе табылдымы? Демәк, Альфред Хасанович казыды, ул каберлек булып чыкты. Башка гади кешеләр күмгән зираттагылардан аерылып тора. Демәк ки, Казанның уртасында, Кремльнең хан сараеннан ерак кына түгел, кемнәрне күмергә мөмкиннәр? Һөнәрчеләрне китереп түгел бит инде. Мәхмүд хан икәнен ничек белергә була? Бу Мәхмүд хан, һәм монысы Мәхмүд хан түгел икән. Ансы булай. Казанда, Казан ханлыгында 13 хан идара иткән. 1445 елдан башлап 1552 елга тикле. Шул 13 ханның 7-се Казанда күмелмәгән. Барыгыз да белә инде, Яткәр 1552 елның 2 октябрында аны кулга алалар, Мәскәүгә алып китәләр һәм шунда чукындырылып, шунда күмелә. Аннан соң 1551 елда Үтәмеш Гәрәйне кулга алалар, әсирлеккә төшерәләр, Мәскәүгә алып китәләр, ул шунда күмелә. Шах Гали Касымда күмелгән, Сәхиб Гәрәй Кырымда күмелгән һәм башкалар. Демәк, 6 хан калды. Кемнәр алар? Беренчесе Мәхмүд хан, Ибраһим хан, Хәлил хан, Мөхәммәд Әмин, Җангали һәм Сафа Гәрәй. 6 хан. Шулар арасыннан кем булырга мөмкин? Мантыктан чыгып, демәк, күбесенчә шулай булып чыга. ДНК-анализ эшләндеме, Фаяз әфәнде? Беләсезме, Альфред Хасанович казыганда антропологлар юк иде. Ул археологик материалларга нигезләнеп, менә беренче казылган каберлек
15 гасырның уртасына, икенче ул казыган каберлек 16 гасыр башларына туры килә. Менә шушы нәрсәне әйтте ул. Аннан соң инде без эшли башлагач Казан Кремлендә 1994 елда Мәскәүдән, Куйбышев, Самардан археологларны һәм антропологларны җыеп, шундый бер бригада оештырдык. Һәм менә бу нәрсә бит инде яңа казу эшләре башлангач, безгә тыңгылык бирми, кемнәр күмелгән? Мөмкин түгел микән аларны нитәргә, белергә инде кемнәр күмелгән? Антропологлар бик тырышып эшләде, һәм алар күмелгән кешеләрнең яшьләрен безгә әйттеләр. Ничә яшьтә үлгән? Димәк, узак вакыт, бик күп галимнәр катнашында. Әлбәттә, 6 антрополог катнашканда, археологлар да, тарихчылар да булды. Аннан соң нинди сәбәптән үлгән, үз үлем беләнме үтергәннәрме, аны нинди авырудан? Без инде алар турында гына түгел тапшырабыз, шуңа күрә без озаклап алар турында сөйләшә алмыйбыз. Зилә Рәхимовна, ничек уйлыйсыз, ни өчен менә хәзер генә актуальләште бу? Сезнең сорауга кайтып, мен шунысын әйтәсем килә, менә шушындый зур тарихи вакыйгалар аларны башкарыр өчен заманасы да, көне дә килергә тиеш. Шуның өчен бу менә 40 ел узган бит инде бу эшкә. Алай да шушы 40 елны менә Фаяз Шарипович кебек безнең зур галимнәребез, Айрат Габитович Сидиков, тарих институтлары, алар бу елларның һәммәсендә шушы тема буенча эшләп, фәнни тикшеренүләр эшләп, шушы бүгенге көндә кайсы бер булган сораулар ачыклангач кына мөмкинчелекләр тудырдылар шушы мавзолейны Кремльдә булдырырга һәм шушы безнең зур һәм җаваплы эшебезне башкарырга һәм шушы зур шундый зур коллектив белән ничәмә буын галимнәр генә эшләгән бит бу эштә. Шуның өчен алар эшенә шушындый нокта салу була инде, Алла берсә, менә җомга көнне. Зилә ханым, сезгә өстәп тагын бер нәрсә генә әйтмәкче булам. 1977 елдан башлап 1994 елга тикле бу ачыш турында берәү дә белмәде диярлек. Чөнки заманы шундый иде, әйтергә дә ярамады. Казан халкы профессионал круглары гына. Менә шуңа күрә, димәк 97 елга тикле zaman вакыт үтеп китте. Аңа игътибар булма. Хәзер игътибар бар, монда бер җитди мәсьәлә бар. Менә 40 ел үтте, Зилә Рәхимовна әйтеп китте. Ул бик символик вакыт. 40 көн бар, шулай бит инде безнең динебездә. 40 ел Муса галәйһиссәлам мәсәлән яһүдләрне ни буенча, Мисыр буенча йөртте, шулай бит. Шуңа күрә миңа калса бу бик урынлы вакыт, әлбәттә, бик килешә вакыты да, урыны да. Әлбәттә, монда инде теге дини мәсьәләсе бар аның. Менә мондый сорауларны ничек уйлыйсың, Руслан, гомумән алганда, киң җәмәгатьчелектә сөйләшергә кирәкме? Менә монда бу бит инде киң җәмәгатьчелеккә чыкты һәм бу монда бу бик четерекле мәсьәлә, чөнки киң җәмәгатьчелек ул эмоцияга бирелә кай вакыт. Шулай бит анда, монда специалистлар, археологлар, шулай тарихчылар бу эштә катнашырга тиеш. Чөнки җәмәгатьчелек моның хакта белергә тиеш. Әгәр дә инде без аны зур бәхәскә әйләндерсәк, ул әллә нәрсә китерергә мөмкин. Хәтта менә җәмәгатьчелекнең икегә бүленүе ул да булырга мөмкин. Мәсәлән, мәсәлән, император Николай II-не күмгәндә шулай икегә бүленде. Коммунистлар мәсәлән ул вакытта атеистик заманнан калган һәм инде православ дин тарафдарлары. Ничек икегә бүленде соң, Альберт? Икегә бүленде дигәне кызганычка каршы бар инде ул. Теләсә кайсы илдә, теләсә кайсы халыкта да бардыр инде фанатиклар дип атарга мөмкин булса инде андый кешеләрне бар. Теге мистикага кирип китүчеләр бар анда, шул ук әйтик инде бу җәсәдне ниндидер бик изге кеше итеп санаулар инде дин тарафыннан андый бер фәнни караш. Шулай бит инде әлеге сорау. Һәм менә бу киң җәмәгатьчелеккә чыгарырга алай кирәкмәсе дигән фикер белән мин гомумән килешмәс идем. Чөнки инде ул 70-нче еллардан бирле 90-нчы елларга кадәр бүгенге көнгә кадәр инде ул кадәр болай да белмәделәр инде ул турыда. Безнең кызганычка каршы тарихыбыз ул кадәр үк популярлашып китә алмый әле, ул кадәр үк киң җәмәгатьчелеккә болай да тарала алмый. Шыга китаплар сүз дә юк, эзләнүләр алып барыла сүз дә юк, ләкин аларны барлык кеше дә аңлый торган итеп
барлык кешенең дә күңеленә кереп кала торган итеп һәм горурланырлык итеп эшләү әле бездә кызганычка каршы бик аз. Һәм инде мондый вакыйга бар икән, моның турында әлбәттә инде белергә тиешләр. Бу вакыйгага инде теге флаглар күтәреп чыкмасалар да, Алла сакласын андай бердән, һәр хәлдә инде ниндидер бер тынычлык хисе кичереп, ниндидер горурлык хисе кичереп, бездә ханнар бар икәнлеген белеп торсалар, миңа калса бердә зыянлы әйбер булмас. Сез, хәзрәт, нәтиҗә белән канәгатьме? Әлбәттә, безнең менә шушылай. Беренчедән, безнең тарихыбыз бик катлаулы тарих. Безнең милләтнең тарихы катлаулы тарих һәм анда безгә мәгълүм булмаган әйберләр күп. Аларның менә шулай бу хәбәрнең эскә чыгуы бик шатлыклы булды бер яктан караганда. Дөрестән дә ике кешенең, безнең милләтебезнең ул этапында зур хезмәт кылган. Милләтебез өчен зур вакыйга чыннан да. Зур хезмәт кылган кешенең исемнәре ачыкланды. Ләкин шул вакытта хәзер инде бүгенге көндә аны ничек эшләргә дигәндә, ул вакытта булган актуаль мәсьәләләр, мисал өчен, һәр вакытта яки урында нинди дә булса берәр сәбәп аркасында кешеләрне күмү системасы үзгәрүе мөмкин. Әлеге сәбәпләр турында да һәм гомумән дини караш турында да без тәфсилләбрәк сөйләшербез рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Менә кызыклы мизгелендә калдык. Без, хәзрәт, менә сез сөйли башлаганча, безгә җибәрелгән махсус видеоязманы карабыз, Галянар дәвам итербез. Ассаламу алейкум. Сезгә Гроза шәһәреннән күп сәламнар җибәреп калам. Сезнең тапшыруда инде катнашып булмадым, ләкин менә бу проблема бик мөһим булганга, мин дә үземнең кайбер фикерләремне әйтергә теләгән идем. Ханнарны күмүдә менә без ике факторны, хан сөякләрен күмүдә без ике факторны күз алдында тотарга тиешбез. Беренчедән, ул мөселман дәүләтләренең башында торган зур безнең шәхесләрбез. Һәм шуңа күрә дә иң беренче чиратта аларның сөякләрен менә кабат җирләгәндә, һичшиксез без менә шәригать кануннарын бозмыйча җирләргә тиешбез. Шәригать нигезендә мөселман кеше ул җиргә, ләхеткә иңдерелергә тиеш. Һәм шуңа күрә дә инде без ханнарыбызны менә җирләгәндә, аларны нәкъ менә шул ләхеткә иңдереп, җиргә иңдерергә тиешбез. Менә тарихчылар белән, кайбер тарихчылар белән фикер алышканда, аларның бу мәсьәлә буенча безнең фикер үзгәлекләре килеп чыкты. Алар менә Кремльдә эшләнгән бу камераны инде ул җир астында ләхет дип әйтергә теләүчеләр дә булды. Ләкин ләхет дигән сүз ул җир астында, ул кеше күзенә күренә торган урын түгел. Чөнки ул җир асты ләхет. Һәм шуңа күрә дә инде без ханнарыбызны җирләгәндә менә шушы принципны саклап калырга тиешбез. Әлеге принцип барыбызга да аңлашыла кебек. Шулай бит, Искәндәр әфәнде. Менә бу дини караш, фәнни караш. Дини караш әлбәттә бик әһәмиятле. Мин карап тордым Рафик әфәнденең сөйләвенә. Рафик әфәнде Грознда булганга күрә Рамзан Кадыровның интонациялары кирип киткән ахрысы. Менә беләсезме, монда бу мәсьәләдә мин тарихчы буларак бераз минем шик хисләрем дә бар. Менә Фаяз Шарипов әйтте дә, менә мәсәлән, аны кем исбатлады, ничек исбатлады, кем икәнен, ничек исбатлаган, мин бераз ышанып бетмим бу нәрсәгә. Дөрес, археологлар бик матур гына яшәп торганда барсында бүгенге кадәр ачмаганнар кем икәнлеген. Ләкин бит Мәхмүд хан үлгән 1466 елны. Аның төгәл үлгән елы билгеле. 60-нчы елларның 66 дип әйтелә бит инде. Тарих китапларда Мөхәммәд Әмин үлгән 1518 елда, аралары шактый ерак. Алар икесе дә бер тирәдә булганмы, юкмы? Аларның өстендә ни булганмы, мавзолей ул бармы соң, ул юкмы соң, ул булганмы мавзолей, юкмы, билгесез бит, әйме. Ләкин ансы ярар, хәерле булсын, ансын дин әһелләр дә хәл итәрләр. Мин монда Рафик Мөхәммәтшинның фикере белән килешәм, минемчә ул бик дөрес фикер әйтте. Сез килешәсез димәк. Фәнни яктан бит менә шуннан да икенче яңкарырга була. Безнең генный инженерия диләр, имә хәзер клонирование турында да сөйләшәләр. Һәм ДНКлар турында хәзер аннан бит клонирование ясап киләчәктә без кире уйларга мөмкин, без ничә шул вакытта без дини ниндидер хисләргә бәйләнеп кенә хәл иттек дип. Дөрес булырмы соң ул? Нишләп дөрес булмасын? Аларның урыннары билгеле булачак бит инде. Кайда җирләнгәннәр, алар кайда? Һәр кешенең хакы бар җирдә. Аллаһ Тәала Коръән Кәримдә үзенең аят кәримнәрендә глобаль мәсьәләләрне аңлатканда,
шундый безгә тезисны китерә, ләң тәҗдәли сүннәтләр тәбдилә Аллаһ Тәгаләнең куйган кагыйдәләренә берәр үзгәреш тапмассыз дип әйткән күп урыннарда. Ләкин Ләкин бу аерым очрак. кешенең дөньяга килүе, аннан соң дөньядан китүе, кыямәт көндән торгызылуына кагылышлы башка аятта Аллаһ Тәгалә шулай ук «Ваминха халакнакум» без җирдән сезне бар кылдык, «Ва фиха нуидукум» аның эченә нуидукум эченә кире кайтарабыз, «Ваминха нухриджукум таратун ухра» аның эченнән сезне кире чыгарачакбыз тагын бер кат дип Аллаһ Тәгалә әйткәне, бу безгә ачык дәлил булып тора. Бөтен галимнәр бу мәсьәләдә бердәм галимнәр кешенең җир куынына куюына кайтыру. Ул дөньядагы андай ни бар тәҗрибә, мәсәлән, хәзерге вакытта менә яңалыклардан карадым мин. Төркиядә мәсәлән шулай ук ниндер төрбәне шулай ук нитәләр, яңадан ремонтлыйлар, бизиләр һәм дә бу калдыкларны, сөякләрне яңадан чыгарып, кайдар куеп, яңадан җирлиләр. Ул инде әлбәттә ислам диненә каршы килә, ләкин монда ничек дип әйтәләр? Менә дәүләтнең ние бар имеш. Менә нәрсә дип әйтәләр соң ул? Зур принцибы бар кебек, дәүләт ниенә булсын дип. Монда да шул да уйлар, бер генә андый эшләр дә үзенең мантыгыннан чыгып кына эшләнелми. Монда яхшы дәүләт мәнфәгате дигән әйбер бар. Монда да Заманда Аксак Тимирнең җәсәден тикшерделәр сугыш алдыннан. Һәм шуны борчыгач, сугыш башланды дип әйттеләр бит инде. Мондый караш та бар. Үзбәкстанда хәзер дә шулай дип уйлыйлар. Шулай дип уйлыйлар. Юк инде, хәзер менә без шул хәтле инде шушы эшнең күпмедер дәрәҗәдәге финишына якынлашабыз. Миңа калса, менә бу көннәрдә иң беренче менә бу мәгълүмат турында. Әлбәттә, фәнни мәгълүмат ул киң җәмәгатьчелеккә таралмаса да, барыбер халыкта мәгълүмат булмавы дөрес түгел. Чөнки мин үзем менә Кремльдә эшли башлаганнан бирле миңа ниндидер апалар, абзыйлар үткән сайын очрашканда менә Зилә ханым җирләргә кирәк бит инде, теге менә беләбез бит инде кайдадыр сакланганнарын, үз урыннарын тапсын инде дип. Шуның өчен безнең менә шушы эшне башлауы анарга әле бүген генә тотынган түгел, күпме без менә диния нәзарәте белән, муфтият белән очрашып, аларның галимнәре белән, Фаяз Шарипович, шул ук безнең Рафаэль Сибгатович катнашында бик нәтиҗәле һәм эчтәлекле түгәрәк өстәлләр үтте. Шуның өчен бу эшне инде без хәзер килешеп эшләү нәтиҗәсенә җиттек. Кызылук белән түгел, икенчедән монда бер якка или икенче якка ауып түгел, менә бөтенесен тәфсилләп, дөрес итеп, ханнарча булсын, дәрәҗәләрен дә сакларга, мөселман гырыф-гадәтләрен дә башкарырга. Шуның өчен миңа калса инде хәзер андый бәхәсләшә торган темалар калмады. Шуның өчен инде шушы изге барыбыз да шунысын менә миңа ачылганы, шушы түгәрәк өстәлләргә дә шушы изге эшне башкарырга кирәген бер кешенең дә шиге юк, һәм аны башкарырга тиешбез. Мин шулай дип әйтәм. Беренчедән тагын сезгә өстәмә рәвештә татар телендә мондый сүз бар. Татарлар әйтә инде: җирләп кайттык. Димәк, җиргә урнаштырганнар. Аннан соң куеп кайттык та диләр. Димәк, куеп кына кайтканнар. Андый очраклар бар. Мәсәлән, Биләрдә без казыганда шулай ук кирпичтән ясалган төрбә таптык. Төрбә җир өстендә, аның идәнендә ике табут ята иде. Алтын Урда өчендә характерлы бу, аннан соң Казан ханлыгы өчендә, Кырым, Төркия өчен һәм башкалар. Безнеке ничегрәк менә монда? Мәҗлиси чорыннан калган әйбер ул. Безнең төрбәләр ничек менә? Алар җирдә ята ул сөякләр. Җир эчендә күмелгән кабердә. Кабернең өстендә әйттем инде, таштан ясалган корылма баскычлап күтәрелә ул, менә кисек пирамида рәвешендә, табут рәвешендә ул. Өстә менә шушындый корылма бар. Менә без, минем аңлавымча, хәзер дә бу
Мәхмүтнең һәм Мөхәммәд Әминнең җәсәден шул рәвешчә күмәргә телибез. Алар җирдә ята, җир эчендә күмелгән һәм өстән инде таш. Зиккурат була инде. Ираннарның андый ниләре бар. Җирләп кайтабызмы? Ничек булачак 19-да? Менә нәк Фаяз Шәрипович сөйләгәнчә була. Чыннан да куябыз да җирлибез. әйе, чөнки бу очракта әйтәм бит, килешү бик мөһим. Җаназа укылмый. Безнең ике Шарт түгелме? шушы карашның берләштерү инде озак Чөнки аерым вакыт очрак. сөйләштек, әйе. Монда минемчә бик без Ул бик теге кискен спор да түгел инде. Алай да менә миңа калса икесе дә туры килеп якынлашты инде. Алтын урталык. Менемчә, бу чарада тәрбияви рольне дә искә алырга кирәктер дип саныйм мин, чөнки безнең татарда гомумән тарихка караш шактый катлаулы, каршылыклы һәм безгә менә шундый һәйкәлләр җитеп бетми. Үзебезнең тарихыбызны күрсәтә торган, үзебезнең тарихи хәтеребезне яңарта торган, үзебезнең тарихыбызга хөрмәт уята торган һәйкәлләр кирәк. Ханнарга төрлечә карап була, аларны тәнкыйтьтәп тә була, аларны сүгеп тә буладыр, ләкин алар бит ханнар, алар Җитеп бетмиме? Белеп Алар безнең бетермибезме? дәүләтчелегебез тарихы. Альберт, бәлки без аларда җитеп тә бетми, белеп тә бетерми. Белмәгәнгә Шуннан күрә да ул тәнкыйтьләп тә бит булмый. безнең дәүләтчелегебезнең символы. Әйе, символы. Кирмән дәүләтчелегебезнең символы, Болгар символы. Бу да булырга тиеш. Бәлки без үзебез эшләп бетермибездер, Бу Альберт. эшләп бетерүдән генә, эшләп бетермәүдән генә түгел, дөресен генә әйткәндә, мәгълүмат алу чыганаклары да ул кадәр күп түгел әле. Менә шәһәрләрне генә барлап чыксак, борынгы шәһәрләрне, аның басып калган шәһәрләре юк дәрәҗәсендә инде. Казаннан кала борынгы шәһәрләрне, Сувар булсын ул, Биләр булсын ул, шул ук Болгарны алыйк инде, аның Алтын Урда чорының бер өлеше генә калган элекеге кыяфәтен күз алдына гына китерә алабыз һәм язма чыганаклардан яки анда археологлар табылдыкларыннан чыгып кына билгели алабыз. Алар андый чыганаклар аз бездә. Без менә шул казынмасак, тапмасак, алар булмаячак. Әле булганның кадерен белергә кирәк, име? Хәзрәт, менә монда әйтеп узылды инде, без җиназа турында сөйләштек. Ике мәртәбә укылмый дип әйтүчеләр дә бар. Бу чиракта ничек булачак? Диния нәзарәте нинди нәтиҗәгә килде? Бер мәртәбә укылганнан соң тагын укырга таләп ителми, ләкин укылган шартларның ахысы юк асылда. Артык булмый дыганың, артыгы булмый диләр, шулай дога бит. кылыначак алар бездә. Кушылып шунысын гына әйтәсем килә, менә дөрес Искәндәр әфәнде дә әйтте. Чыннан да бүгенге көндә инде менә шушы Казан Кирмәнендә шушындый һәйкәл барлыкка килүе, ул минемчә инде халык өчен дә, татар тарихы өчен дә шул хәтле зур һәм эчтәлекле вакыйга. Безгә килгән кунаклар качакта әйтәләр, менә кайда сезнең шушы тирән тарихыгызны исбатлый торган артефактлар, бүтән күрсәтә торган әйберләрне, шушы мавзолейның барлыкка килүе, ул шул кадәрле зур эш. Шуны менә аңлап, чын мәгънәсендә безнең хәтта горурланыр өчен дә нигез салына. Сез бүтән өлкәләрне карасагыз, бүтән андый эшләрне, һәйкәлләрне торгызу ул күп кырлы һәм җиңел эш түгел. Шушы менә адым сайын шушындый зур эшләп тагы да яңаша хәзерге замана яшьләре әйткәнчә визуализация эшләү үзеңнең тирән тарихыңны. Миңа калса ул бик мөһим эш, бик кирәкле. Шуның өчен инде без анарга нәкъ шулай карарга. Мин бүлдерәм инде, гафу итегез. Бу менә бик зур матур башлангыч булсын өчен, чөнки безнең татар тарихыны караган вакыйгалар да күп, шәхесләр дә күп. Менә мин менә шушы сөйләшү вакытында исемә төшереп тордым. Алманиядә генә килешмим, чөнки давам хәзер Булгарда бар, Аллага шөкер, Биләрдә дә эшләр бара. Беренче бөтен дөнья сугышы вакытында һәлак булган татар солдатларына, татар әсирләренә куйган ике һәйкәл бар. Татарларга гына багышлап куелган һәйкәл бар. Безнең Россиядә улар берәү дә юк. Җәмәгать, менә димәк бездә әле эш җитәрлек. Демәк, бу беренче адым булсын да һәм дәвамлы булсын да. Менә монда әлбәттә тамашачыларны кызыксындыралар. Алар килеп күрә алачаклармы аны? Кемнәр моны күрә алачак? Һәм 19 көнне дә килеп алар катнаша алалармы әлеге чарада? 19 көнендә бөтенесе дә катнаша алмасалар да, инде хәзер бүтән көнне Кремльгә килеп, шушы мавзолей барлыкка килгәнен белеп, килгән һәр кеше, һәр татар, һәр безнең кунагыбыз, бүтән милләтләр күрү, карап китү, менә шушы җирдә шушындый ханнар җирләнгән дип китәргә, әлбәттә, миңа калса Кремльнең ниндидер тагы да эчтәлеге арта торган вакыйга.
Аннан соң без археологлар шуңа шат. Безнең казу эшләре алып барган урынны бит гадәттәгечә күмеп куймадылар. Килеп карыйлар туристлар. Һәм сезнең эшегезне дә күрәләр, безнең Әйе. тарихыбызны да күрәләр һәм һичшиксез әлеге эшләр дәвамлы булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Бердәм булырга кирәк. Бердәм Шунысы булырга да иде, саубуллашабыз, хөрмәтле җәмәгать, исән-имин булыгыз.